Сәлем достым, сені 11 атна давамында Яңа Йылдыз проектын күзәтеп бардың. Яратып өлгергән конкурсантлар өчен тавыш бирдең. Комментарийларга төрле сүзләр язып, көч дәрт өстәп тордың. Һәм ниһаять кульминацион мизгел килеп җитте. Без бүген филармониядә Яңа Йылдыз проектының гала концертында кунакта. Дуслар, әлеге мизгелдә минем янымда Гөлнас Асаева һәм Радик Шарафиев. Алар инде әле генә сәхнәдән нәкъ менә безнең яныбызга килделәр. Гөлнас, сиңа сорау бирәсем килә. Гомумән телевизордан менә шушы Яңа Йылдыз проектын күзәтеп бардыңмы? Телевизордан булмаса, YouTube каналынан күзәтеп бардым. Бик кызык, бик ниндидер үзенчәлекле дип әйтәм. Шуңа күрә монда инде бик теләп чыгыш ясадым. Һәм гомумән әлеге проектка нинди бәя бирер идең? Мин инде әле бәя бирергә үсеп җитмәймен. Шуңа күрә бәяне инде хөрмәтле тамашачылар бирсен һәм зур дәрәҗәдәге җырчылар гына бирә ала. Радик, сиңа да сорауым бар. Син инде безнең конкурсантлар арасында бүгенге концертны иң беренче ачып җибәрдең. Гомумән ничек дулкынландыңмы син? Ничек сәхнә, ничек үз-үзеңне ничек тотарга тырыштың? Иң беренче чиратта әйтәсем килә, Гөлназга бик зур рәхмәт. Мине хөрмәт итте, миңа киңәшләр бирде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Гөлназга. Һәм инде әлбәттә дулкынлану бар. Иң беренче чыгыш ясау, ул бит инде синең аяк җиңелме, җиңел түгелме икәнен карау. Шуңа күрә минемчә без бик уңышлы чыгыш ясадык. Әйе. Залда бүген синең туганнарың бармы? Бар, әти-әнием бар. Бик зур рәхмәт. Алга таба да уңышлар. Әлеге мизгелдә минем янымда Раяз Фасыйхов һәм Фәнүзә Гатауллина. Раяз абзый, сиңа сорау бирәсем килә. Бүген биредә яңа Раяз Фасыйхов булырдай конкурсантлар бармы? Менә хәзер әйтергә дә оялам, мин конкурсантлардан Фәнүзәне генә беләм. Калганнары белән кызыксынмадым. Булай әйткәндә, мин үземдә Барс Медиа тарафыннан оештырылган Йолдызлар фабрикасы проектыннан чыгучы буларак, менә 14 елдан соң аларның Яңа Йылдыз проектында катнашу бик дулкынландыргыч һәм үземне беренче тапкыр сәхнәгә чыккан вакытларымны ак шапан белән кыр казлар дигән җырлар вакытлар искә төшеп китте. Бүгенге конкурстан нәтиҗә ясап, татар эстрадасының киләчәге бармы? Гомумән бу конкурстан гына чыгып түгел, татар милләте сәнгате бу проектлар булганда, сәнгатьтә, эстрадада һәм үзебезнең милләттә яшәячәк рәхмәт бу проектны оештыручыга һәм шулай ук Рөстәм Нургалиевичка бик зур рәхмәт. Менә үзенең патронажы өчен һәм инде әлбәттә Барс Медиа группасына бик зур рәхмәт. Фәнүзә, сиңа да сорау бирәсем килә. Ничек сиңа Раяз Фасыйхов белән бер сәхнәдә, шушындый зур сәхнәдә чыгыш ясау? Беренчедән мин бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Менә шушы көнгә кадәр мин бик озак килдем. Һәм мин бик бәхетле шушы минутларда. Раяз Фасыйхов белән җырлау минем өчен бик зур дәрәҗә. Чөнки аның иҗаты, аның җырлары, аның уровень дип әйтсәк инде миңа этәргеч булып бара. Һәм мин бик бәхетле, мин бик шат. Соңгысы булмасын иде инде. Амин, амин, шулай булсын. Барс Медианың арт-директор дуслар, әлеге мизгелдә минем янымда Руслан. Сез инде безнең жюри әгъзасы буларак проектның беренче көненнән бирле әлбәттә конкурсантларны күреп бардыгыз. Бүгенге көн белән чагыштырганда аларның үсешләре сизеләме? Әлбәттә, беренче көннәрдән үк бу конкурсантларга карап тордык, аларның үсешен, аларның динамикасын, вокал яктан үсешен, хәтта артист ул вокал гына түгел, ул гомумән барлык яктан да үзен үстергән кеше булырга тиеш. Минемчә, безнең шул яктан булган мәсьәләбез шишелде дип уйлыйм. Һәм инде якынлашып өлгергән катнашучыларга нинди теләкләр җиткерер идегез? Дуслар, сез минем өчен һәрвакыт минем йөрәгемдә, җылы йөрәгемдә булачаксыз. Мин сезне барыгызны да яратам. Алга таба да үсегез, бу әле барыбер бер этап кына. Алга таба да үзегезнең юлыгызны тугры күрегез.
Әлеге мезгілдә менің янымда Алсу Абылханов һәм Ислам Калимуллин, алар шулай ук инде сәхнәдән үк безнең яныбызга килеп җиттеләр. Алсу, сиңа сорау бирәсем килә. Ничек залдагы атмосфера, ничек анда кәефләр? Залдагы яңа елгача атмосфера. Чөнки бит инде яңа елга эс калмады. Шуңа күрә шул хәтта сизелеп тора. Менә шушы әле безнең номерда кар яуды. Шуңа күрә без ниндидер карлы урманда булган кебек хис иттек. Миңа калса гел сорыйлар иде. Яңа елны ясарга кирәкме, яисә үзе киләме дип сорыйлар. Миңа калса яңа елны ясарга кирәк, мандариннар ашарга кирәк, кар янында кар ашап карарга кирәк. Миңа калса шулай гына яңа елны хисен тоеп булачак. Дулкынлану хисен ничек җиңәргә тырыштың? Элек җиңә алмый идем, әйме. Хәзер мин бары тик бәхетле, мин бик канәгать. Аллага шөкер генә дип әйтәс кала. Рәхмәт бик зур, алга табада. Да булып кайткач инде үзем тоя белә хәзер бу егетебез улыгайды. Алга табада сезгә зур уңышлар, рәхмәт. Бик зур яңа еллар белән. Барыбер төн булдың янарымда, Барыбер төн күптән көтмәмен үзеңне дә, бәлки исемеңдә онытырга җитәр көчләрем. Илнат Фархуллин һәм Акбулат минем янымда. Илнат, менә шушы сары розалар җырын язганда дуэт буларак җырланыр дип уйлаган идеңме? Юк, бер дә уйламадым. Дуэт буларак бу бит инде кыз кеше булса карар яңайма, ләкин монда тембрально шулай авыррак бу җырларга, ләкин Акбулат моны 100% эшләп чыкты. Әлеге Яңа Йолдыз проекты башланып киткәндә шушындый зур дәрәҗәле проект булыр дип уйлаган идеңме? Мин дөресен әйтәм, уйламадым, ниндидер конкурс форматында гына дип күрдем. Ләкин мин кулиса артында торган, менә чыгышымны көтәргә торганда, менә каушым даже. Бу грандиоз проект мондай, бу беренче тапкыр Татарстанда. Бу моны бер нәрсә белән чагыштырып булмай. Мондагы атмосфера, мондагы энергетика, монда сәхнә бизәлеше, күпме көч, күпме эш. Барсына да зур рәхмәт барлык организаторларга, һәммәсенә хезмәт куйган кемнәр монда. Үзеңә рәхмәт Илнат. Барсына рәхмәт. Акбулат, сиңа да дустым соравым бар. Синең бит инде стилең бераз гына аерылып тора. Ничек сиңа менә бүген сәхнәдә шушындый сары розалар җырын, гомумән дуэт буларак сары розалар җырын башкаруы? Ул стильнең иң ялтыраган урынын аны мотивировать итеп куйдылар. Так что нормально анысы. Бик күп ялтырамадым шуңа күрә. Нормально. Каушау хисе булдымы, дулкынлану хисе? Ничек инде мен Байбулат та шундый ук сорау бирде миңа. Артист нинди опыты булса да, булмаса да, һәр артист сәхнәгә чыгыр алдыннан әз генә каушый. Ансыз булмый. Эшеңне эшләр алдыннан каушыйсың. Сәхнәгә чыгыр алдыннан каушыйсың. Бар әз генә. Рәхмәт бик зур егетләр, алга табада сезгә зур уңышлар. Зур рәхмәт. Sarı razalar, şırlatıp dayılatıp balanlar. Sarı razalar, rahat dilep uzatıp balanlar. Венгрия дуслар, минем янымда Радик, син инде безнең шулай жюри әгъзасы. Менә жюридә утырганда нинди критерийларга күбрәк басым ясарга тырыштың? Бу критерий ул артистның харизма булырга тиеш. Җыр менән генә түгел, ул киеме менән генә түгел. Уның вот кешне дар карамай тыңлаганда ул прямо күңелгә ятырга тиеш. Һәм инде бүген асын әйткәндә бик күп артистларның арасында бик талантлылар бар, бик тә тавышлылар бар. Һәм инде уларга мин уңышларны теләйм. 12 кеше, ул 12 кеше сәхнәгә чыккан, улар әлбәттә артист булачаклар. Но бүген ишәү генә җиңде һәм инде барлык бүген булган егетләр, кызларга зур уңышлар теләйм. Һәм инде конкурсантларның бүгенге чыгышлары белән син канәгатьме? Канәгать, әлбәттә, канәгать. Һәм инде тагын да алар уңышлар. Һәм молодцы, бик әйбәт конкурс, яңа йолдыз. Бүген туды яңа йолдыз, дуслар. Әлеге мизгелдә минем янымда Айдар абый Галимов һәм Адилә Әхмәтова. Айдар абый, бүгенге менә конкурсантларга карап, аларга нинди бәя биреп була? Нинди бәя? Яхшы бәя, якты бәя. Чөнки алар якты булып янып торалар. Ниндидер позитив, ниндидер теге үз-үзләренә ышану хисләре күренеп тора. Бу бик яхшы әйбер, бик кирәк әйбер бу эштә, безнең эштә. Тагын бер сорау, ничек сезгә шушындый яшь кызлар белән дуэт башкару? Һәрвакыт дулкынландыргыч. Миңа караса Әдиләгә караганда да мин ныграк дулкынландым. Мин 30 ел сәхнәдә, мин аңа караганда ныграк дулкынландым. Аңа карыйм дулкынланам, үзем өчен дә дулкынланам.
барыбыз өчен дә дулкынланам. Адилә, сиңа да сорау бирәсем бар. Айдар абый белән бер сәхнәдә бер җырлауны бер җөмлә белән сөйләп бир әле зинһар өчен. Айдар абый белән җырларга бу бәхет минем өчен. Бик зур шанс минемчә. Мин бик шат. Рәхмәт сезгә. Бик зур. Рәхмәт. Бик яхшы энергетика булды, бик гомер буе бергә җырлаган кебек җырладык бүген. Ир белән хатын дуэт сыман шулай. Менә шулай дип әйтерләр инде хәзер. Барысын да миннән күрерләр мигән хәзер. Дип шаярам инде. Бик зур рәхмәт. Борчылып неттем. Аның өчен мондый хәлдә бит бар сәхнәгә чыгулары. Мин авыррак, шуңа да Әдиләнең ритмын тотырга тырыштым инде. Мин чалып китәргә әйтәм дә, аны уйлыйм, әйтәм бик шәп йөрергә ярамый бит аның хәлендә. Шуңа күрә бик тырыштык без. Шуннар. Бик зур рәхмәт. Алга таба да зур уңышлар. Амин. Барыбызга да уңышлар. Барыбызга да. Алина Шарипҗанова, Камил Ясминхаҗев минем янымда дуслар. Әле генә сәхнәдән. Гомумән, Алина, репетицияларга килгәндә озак әзерләндегезме? Ничек кайфлар? Беләсезме, без шундый җаваплы кешеләр, без озак итеп бер-берсенә теге шалтыратышып, теге видеосвязьга чыгып, без бик яхшы иттереп миңа калса, әзерләндек без номерыбызны. Бүгенге чыгышыгызны ничек бәяли аласыз? Менә әле генә җырлаган җырыгызны. Ой, нинди сумлык теге планкада. 100. 100 Ильяс, сиңа да соравым бар. Гомумән, сәхнәдә менә Алина белән җырлаганда нәрсә турында уйладың? Сер булмаса. Иң мөһиме бит инде җырга төшенеп, җырның мәгънәсен халыкка җиткерү. Миңа калса, мин Алина әйткәнчә 100%-ка бирелеп, җырның мәгънәсен без халыкка җиткерә алдык дип өметләнеп калам. Әлеге картинаны сиңа кем бүләк итте? Бу картина миңа минем апам бүләк итте. Бу минем өчен русча әйткән шок булды. Бик зур рәхмәт. Шуннан да. Искиткеч матур бүләк. Бик зур рәхмәт. Алга таба да сезгә зур уңышлар. Без дә Яңа Йолдыз проектына бу проект озын гомерле булсын. Dilesem de yaratmayım Canımda suyu tügül Yabık yaralarını aşıp yanatma Dilesem de yaratmayım Canımda suyu tügül Başı yüreğini kapat Aldatma Зәйнәп, Фәрхетдинова дуслар минем янымда. Зәйнәп апа, сезгә бер кызыклы үзенә күрә соравым бар. Шушы проект барган вакытта Акбулат сезнең яныгызга килеп берәр киңәш сораганы булдымы? Киңәш сорамады. Мондагы килгән укытучылар барысы да өйрәтә диде. Улым, мин әйтәм, мин дә сиңа менә шулай берләрне әйткәнем. Алар менә шулай тәкъдим иттеләр, шулай иттереп өйрәттеләр. Мин әйтәм, безнең яктан да шундый киңәшләр булгалы бит, сиңа ни игътибар итмисең, мин әйтәм. Менә шулай инде ул. Иң беренче ул әти-әниләрнекен игътибар иткәнче, читтән колакка керә яшьтәшләрнеке әйтергә кирәк. Дөресен генә әйтсәк, шулай бит. Һәм конкурсантларга килгәндә сез канәгатьме гомумән ничек сезгә булган концерт һәм инде әлбәттә аларга үзегезнең теләкләрегезне дә җиткерсәгез иде. Тырыштылар. Беләсеңме нәрсәки? Һәрбер кеше үзенең мөмкинлеге никадәр шуны ачачак. Шуңа күрә әлбәттә тырыштылар, әлбәттә аларга ярдәм итүчеләр бик күп булды. Шуңа күрә һәрбер киңәшне күз алдында тотып, киләчәктә гәрдәшәсәләр, бәлкем әле чынлап та әле ачылып бетмәгән яклары тагын да ныграк ачылып, алар үзләрен матур сәхнә кешесе иттереп инде күрсәтерләр дә дип ышанып, өметләнеп калам. Уңышлар. Амин. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур. Ярый, исән сау булыгыз. Илнас Сафиуллин һәм Ранис Валиев дуслар әлеге мизгелдә биредә. Илнас, син безнең гомумән дуэтлар аз башкарасың. Бүген менә дуэт буларак чыгыш ясарга ничек иде сиңа? Минем репертуар дуэтларга бай, алай диме. Ләкин менә бүген
соңгы арада яздырган юк дуэтлар. Менә чыгыш ясарга туры килде. Теге әгәр менә шушы егетне белмәсәң, уйлап булай бит. Каяндыр Америкадан, Канададан килгән бер шундый егет кебек. Үзе безнең татар егете Ранис Валиев, Яңа Йолдыз проекты катнашучысы, финалисты һәм мин бик шатмын. Әтием элек язган җырны башкардык, күңелкәем нигә моңая йырып чыктык, Аллага шөкер. Бик теге халыкка ошагандыр дип ышанып калам. Син дә безнең яшь чакта инде шундыйрак проектларда катнашканың булды. Ничек яшь чаклар искә төшеп үттеме? Әлбәттә. Менә карап торам аларга һәм теге үземә дә кырыйдан карап торам. Син әллә Илнас инде картайгансың дигән сораулар туа, ләкин хәтерлим мин 2006-7 елларда 6 ел бугай шулай ук Барс Медиа татар җыры проекты кысаларында Йолдызлар фабрикасын уздыра иде. Менә шул вакытларда шундый яшь эстрада өлкәсе шәшәк аткан чак булды ул. Һәм менә бу проект шулай ук шундыйлардан булсын. Менә шушы елдан башлап, менә шушы яшь бездән дә яшьрәк булган җырчыларыбыз, яшь башкаручылар шыксын эстрадага, шыксын һәм үз тамашачысын тапсын. Амин, шулай булсын. Рәнис, яңа да соравым бар. Менә иң башында әле проектка гаризаңны җибәргәндә генә, менә финалга кадәр барып җитеп, филармониядә бүген Илнасов фильм белән дуэт җырлармын дип хыялланган идеме, күз алдыңа китергән идеңме? Хыял бар инде ул, әлбәттә, менә өмет иткәнем. Ләкин менә уй фикер бит әйтәм, алай булырга мөмкин түгел дигәндә. Юк, була икән була. Бик шатбыз һәм егетләр, гомумән сезгә алга таба зур уңышлар. Рәхмәт безур, Ранис, сиңа аерым рәхмәт. Булдырдык. Молодец. Үзегезгә рәхмәт. Шулай, дуслар, рәхмәт. Ришат Фазлы Ахматов, Марсель Закиров сәхнәдән соң безнең яныбызга килеп бастылар. Ришат, әйтәле менә дөресеңне, дуэт башкарган вакытта Марсель өчен борчылык хисе булдымы? Мин теге аны өчен борчылмадым. Мин аны беләм, без бит репетиция ясадык. Мин анда уверенным. 100% ул җырлап чыгачак, җырлаячак, чөнки анда тавыш бар, моң бар. Якынча менә шулай ук алга таба дуэт буларак җырларны кайчан көтәргә? Алла бирсә, мин концертларда инде. Марсель, елмаеп кына торасың. Синең ничек дулкынлану хисләрең ничек җиңә алдың? Гомумән Ришат белән җырлаганда нәрсә турында уйладың? Мин җыр турында инде уйладым һәм тамашачының күңеленә керергә уйлап инде җырладым. Бүген һәм гомумән башка көннәрне әлеге җырның сүзләрен башыңда ничә мәртәбә кабатладың? Кабатламадым. Юк. Ул күп кабатласаң, онытасың. Буталасың да онытасың инде. Һәм мин борчылдым, но сәхнәдә ул борчылып китте. Марсель, син молодец, бик яхшы җырладың мин белән дуэт. Рәхмәт зур итеп. Рәхмәт сиңа, яме. Алга таба сиңа җады уңышлар сиңа. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт егетләр, инде сезгә дә алга таба зур уңышлар. Рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт ТНТВ-га. Татар радиосына барсыгыз рәхмәт яусын. Яңа Йолдыз, вперед! Дуслар, Динә Маратовна әлеге мизгелдә минем янымда. Динә Маратовна, сез гомумән әлеге проект белән ничек дип әйтим, канәгатьме? Әлеге проект сезнең барлык булган мөмкинчелекләрегезне акладымы? Мин шәхсән үзем канәгать, 11 ай буе без бу проектны эшләдек һәм мондый авыр заманда безнең менә ковид вакытында нәрсә дип аталабыз, пандемия вакытында мондый проектны ясау җиңелләрдән булмады, ләкин без моны ясап чыктык һәм бүген әйбәт итеп гала концертын оештырып уздырдык һәм әлбәттә финалистны таптык дип әйтәсем килә. Җиңүчене билгеләдек, ә менә шул нәкъ менә коронавирус дигән афәт әлеге проектка ялгышмасам, төрле үзгәрешләр кертте, чөнки коронавирус булмаган булса, әлеге проект күпкә масштаблырак булырга тиеш иде. Шулай бит? Әлбәттә, бу проект без бер атна эчендә әле бер яңалык булырга тиеш, ләкин менә бу афәтләр аркасында без аны эшләй алмадык. Алла бирсә, башка елны икенче сезонында без аны башкарырбыз дип уйлап калам.
Демәк, Яңа Йолдыз проектының киләчәге бар һәм инде әлбәттә булыр дип өметләнәбез. Шулай бит? Шулай. Рәхмәт. Иркә һәм Эльвира Мифтахова дуслар сәхнәдән генә безнең яныбызга килеп җиттеләр. Иркә, сиңа беренче сорау бирәсем килә. Ничек сиңа гомумән бүгенге тамаша, ничек сиңа тамашачылар, ничек сиңа конкурсантлар? Мин үземнең 17 ел элек катнашкан шулай фабрика, Йолдызлар фабрикасын исемә төшереп тордым. Шундый барысы да дулкынланалар, барысы да бик матурлар, шибәрләр. Дулкынланганнарын бик каты күрсәтмиләр. Әлбәттә, бөтенесен карап тордым көндездән бирле. Молодцы, талантлы кешеләр, егетләр, кызлар бар. Бөтенесе чат киттереп, матур иттереп киенгәннәр, үзләре матур тоталар. Сез дип һәрбер артист белән сөйләшәләр. Менә мондай масайлар әлегә юк. Миңа ошады шунысы. Әлеге конкурстан нинди нәтиҗә ясап була? Нәтиҗә безнең Барс Медиа компаниясы инде юкка гына шундый озак еллар буена безнең эшләп килми. Нәтиҗәләре менә бүген күренә. Шул хәллек матур сәхнә, шул хәллек матур конкурсантлар, талантлылар, молодцы. Тукталып калмасыннар я, киләчәктә дә менә шундый конкурслар күбрәк булсын я. Амин, Эльвира, сиңа да сорау бирәсем килә. Гомумән бу тормышта менә кайчан да булса Иркә белән дуэт башкарырмын дип уйлап кына караганың булса да булдымы? Әйе, балачактан гел җырларын тыңлап үстек инде, гел хыялландык, зур артистлар белән. Итеп кистем хәзер балачактан. Туктале, алай әйтмәле син. Яшь ягая дөрес. Һәм әлеге чыгышыңны өеңдә көзге каршында еш кына кабатларга туры килдеме? Кабатладым, 100 тапкыр кабатладым. Сүзләрен онытмасын өчен Иркәгә карый аның төрле хәрәкәтләренә. Мин нәрсә карыйсы түгел, мине кабатлау булырга тиеш түгел, син үзең булырга тиеш. Һәм синдә ул изюминка бар, һәм синең киләчәгең бардыр дип уйлыйм. Әз генә дулкынлану гына алырга кирәк, һәм миңа тотынырга кирәк. Һәм барысы да әйбәт булыр. Рәхмәт, бик зур кызлар, алга таба да сезгә зур уңышлар. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Эльмира Калимуллина, Радиф Камалов минем янымда. Эльмира, сезгә сорау бирәсем килә. Сезнең инде үзегезнең дә шундыйрак форматта булган проектларда катнашканыгыз бар. Безнең конкурсантларга нинди киңәшләр, нинди теләкләр һәм гомумән нинди киңәшләр бирер идегез? Беренче чиракта мин һәрбер конкурсантларны котлыйм. Шундый яңа проект, шундый яңа ачышлар өчен конкурсантларга әлбәттә укырга телим, чөнки уку бик кирәк. Безнең хәзерге вакытта гомумән һәм инде конкурентлар булмасын өчен үз юлыңны табып, үзеңне авторларыңны табып, менә зур сәнгать тормышын телим. Бик зур рәхмәт, һәм ни өчен керфекләр җырын сайларга булдыгыз? Мин чынлап әйткәндә белмим. Ул инде продюсерларның эшләре, әмма дә ләкин минем өчен бу дуэт бик әйбәт булды дип ышанам. Миңа бик ошады. Радифның искиткеч тавышы, аның үзенчәлекле тембр, ул артист кешегә бик кирәкле әйбер, чөнки радиостанцияны ачсаң, аның тавышын момент син аны аерып була, әйе. Радиф, син үзеңнең менә бүгенге чыгышыңа нинди бәя бирер идең һәм гомумән ничек дулкынлану хисләрен җиңәргә тырыштың? Әйе, дөрестән дә дулкынлану хисе булды ул. Ләкин менә үзең менә булганда дулкынландым. Кайчан инде Эльмира апа төште, монда безнең закулисиягә мин сразу теге дәртләнеп киттем. Мин бит менә шундый артистка белән җырлыйм. Менә минем өчен ул бик зур күтәрелеш һәм мин үз гомеремдә үземне җиңүче дип атыйм. Чөнки мин шундый артистка белән җырлавым бик шатмын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Керфекләр җырының сүзләрен еш кабатладыңмы? Әйе. Чөнки ул керфекләре бик матур. Шуның өчен ул керфекләр сүзен кабатламыйча булдыра алмадым мин. Керфекләрең синең әлегә кара, күзләреңдә кара буламагач. Сөйәп дип нигә кулыңа бирдең, гомерлеккә бергә булмагач. Сөйәп дип нигә кулыңа бирдең, гомерлеккә бергә булмагач.
Дуслар, иптәшләр, Әнвәр Нургалиев белән Гүзәл Найбиева әле генә матур дуэтларын башкарып чыктылар һәм килеп ирештеләр безнең яныбызга. Әнвәр әфәнде, менә бүгенге конкурсантларга карап нәрсә дип әйтә аласыз сез аларга? Мин инде бу аларның проектларын Instagram'dan карап килдем. Һәрвакытта да бик профессиональ уровеньда, шуңа кызыклы. Бүгін инде уже гала концертта күргәндә мин шаккаттым, шуңа көчле тавышлар, дәртләре бар. Әйтәсем килә. Димәк, безнең эстрадабызның киләчәге Алла бирсә бар, өметле диясем килә. Гүзәл, сиңа да соравым бар. Бу тормышта кайчанда булса Әнвәр Нургалиев белән дуэт җырлармын дип уйлаганың булдымы? Юк, уйламадым да. Бу минем өчен бик нык зур сөенеч һәм достижение. Әнвәр абый, Гүзәл өчен борчылу хисе тойдыгызмы сәхнәдә булганда? Тойдым. Аның йөзенә карасаңлар да уверенность бар, күренеп тора. Шуңа күрә сәхнәдә аның белән бик җиңел булды. Булай чыкты да, ул үзен күрсәтте. Әле аның киләчәге минемчә Алла бирсә зур була. Дулкынлану хисен ничек җиңеп чыгарга тырыштың, Гүзәл? Минем Әнвәр Нургалиев әйткән кебек, дулкынлануым бетте, когда без сәхнәдә бер тапкыр репетиция булды. Ничектер җиңел булды. Мин бүтән төрле булыр дигән нык җиңел булды. Бик зур рәхмәт, алга таба да сезгә зур уңышлар. Зур рәхмәт. Гүзәлгә инде мин тоже уңышлар теләп калам киләчәктә. Алла бирсә, сине зур йолдыз итеп, якты йолдыз итеп күрергә насыйп булсын, Алла бирсә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Дуслар, Филус Кахиров һәм Юки төркемәлеге мизгелдә минем янымда. Филус дус, сиңа сорау бирәсем килә. Ничек сиңа гомумән бер юлы бер сәхнәдә 3 кыз белән дуэт башкару? Мин инде репетиция вакытында да әйттем. Хәзер мен әйтәм, Валерий Меладзеның хәлен аңлыйм. Әйбет. Ул бит инде Viagra группасы белән чыгышлар ясый. Шуңа күрә бүген менә шул тиклем рәхәт, кызлар молодцы, алар менә бер күз карашыннан ук аңлап алалар. Хәтта теге беренче тапкыр чыгышларды да шундый зур конкурста чыгышты дип тә әйтмәсең, бик тә тәҗрибәле сәхнә кешеләре дип әйтергә. Кызлар өчен үзенә күрә берәр дулкынлану хисе булдымы? Әлбәттә инде дулкынлану хисе ничек булмасын, ул һәрвакытта була. Менә мин дә кызларга аларның җитәкчеләре әйткәч, Филус аларны сәхнәдә ничек тә булса күз карашың белән тынычландырырга тырыш дигәч, мин инде һәрберсенең күзенә шул тиклем рәхәтләнеп карадым, аларны тынычландырырга. Кызлар, сезгә дә соравым бар. Ничек сезгә гомумән менә Филус Кахиров белән бер сәхнәдә торып, аның белән дуэт башкарырга? Девочки, давайте. Бу безнең квартет булды. Квартет. Просто без слов. Да, вот именно без слов. Сүзсез калдык. Яхшы гына, яхшы. Дөресен әйтегез, менә өчегезгә дә сорау бирәм. Бу тормышта Филус Кахиров белән кайчанда булса бер сәхнәдә генә басып торырмын дип уйланылганыгыз булдымы? Юк. В мечтах. В мечтах, конечно же. Менә инде хыялда иде, менә Филус Кахиров белән бергә дуэт җырлармын дип булмады. Булмастыдыр инде Филус Кахиров. Рәхмәт, бик зур әлбәттә сезгә, алга таба да зурдан зур уңышлар. Рәхмәт. Кызлар молодцы. Уңышлар сезгә. Лина Рифулина, дуслар, әлеге мизгелдә минем янымда. Бүгенге конкурсантлар өчен борчылдыгызмы? Конечно, переживала. Ну, потому что, знаете, такое чувство, что я вместе с ними на сцене. Выходила, становилась, танцевала в дуэте. Вот как-то я прослеживала этот путь взаимоотношения с вашими известными артистами. Потому что нашим-то они пока еще малыши. Поэтому, конечно, было очень волнительно. Но каждый раз, когда вот начинался номер, потом он заканчивался, я так, фу, хорошо, слава богу, все сделано, все так, все на месте, все так допел, доделал, как-то раскрылся. Мне это было очень приятно, это очень хорошо. Һәм конкурсантлар бүген үзләрен тулысынча ачып бетерә алдылармы? Не все.
Да, но не всем, потому что некоторые конкурсанты открылись с другой стороны абсолютно, что было очень приятно. То есть как-то прогнозировалось, что они могли быть какой-то одной харизмой, и вдруг неожиданно стал играть, стал что-то как-то там так... Ну, то есть они вообще каждый по-разному, это было очень здорово. Но стабильность вообще это очень важная вещь для артиста. И тот, кто был стабилен, тот, конечно же, был самым лучшим. Бик зур рәхмәт, алга таба зур уңышлар. Да, сезгә рәхмәт. Шуның белән күпләр яратып өлгергән Яңа Йолдыз проекты тамам. Биредә бүген җиңелүчеләр юк. Сау булыгыз. Пока-пока.